Кайһы бер эксперттар фикеренчә, Рәсәйдә авылдар 2036 елга юкка сыгачак. Башкортстан авылдары һә был фикер белән килешмәй. Республика халыкларының милли һәм мәдәни үзенчәлекләрен хаклаган авыл халкы ничек яшәй һәм үсеш юлы нимәлә күрә? Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Ярмәкәй районы Спартак авыл хакимияте башлыгы, Рәсәйдән атказанган урындагы үз-идара хезмәткәре Флүзә Гафурова. Һаумыгыз, Флүзә Хәбибовна. Флүзә Хәбибовна, шулай итеп бына кайбер эксперттар фикеренчә 2036 елда Рәсәйдә авылдар юкка сыгу ихтимал. Һез ничек уйлыйсыз, авылларның язмышы, уларның үсеше нимәгә бәйле? Авылларның үсеше иң беренче халыкның үзеннән тора һәм авылга килгән хуҗалыклардан тора. Бүгенге көнне авылларда мәктәпләр бар, балалар бакчасы бар, юллар әйбәт, сулар бар. Шуннан соң региональ, федеральный программалар бар. Хәзер шушы программаларда катнашырга була. Мин менә авыл хуҗалыгыннан тора дигән сүземне нәрсәдән әйтәм? Чөнки монда бу программаларда спонсорлар кирәк. Шушы хуҗалыклар безгә спонсор ярдәме белән ярдәм итәләр. Шушы авылны үстерергә ярдәм итәләр. Бу иң беренчедән эш урыны, шулай бит авыл халкының эш урыны, шуннан шушы җирләрне эшләү. Иң беренче авыл халкының эш урыны. Шуннан соң менә программалар, федераль программа, шушы кризисты программа дип атала, комплексный авылларны үстерү дигән программа. Бу программа буенча менә мин Спартак авыл биләмәсендә бездә 2 йорт, 4 квартиралы төзелде. Монда күп балалы семьялар килде. Бу программага спонсор кирәк. Спонсор булып хуҗалык чыга. Ягъни бына һезнең авылның киләсәге ул тапышы авыл хуҗалыгы предприятиеһеннән. Авыл хуҗалыгы иң беренче тора авыл хуҗалыгының предприятиесеннән. Чөнки алар безгә бүгенге көнне Спартак авыл биләмәсендә менә шуннан да ул ярдәм итә. Шушы хуҗалык белән, шуннан соң шушы безнең менә шушы программаларда катнашуыбыз ярдәм итә. Үзегезнең авыл хакимияте турында һөйләгез әле. Күпме авыл ине, халык күпме? Бездә 4 авыл, 1200-дән артык халык яши. Авыллар матурлар, бездә тарихи зданиялар бар. Менә шу Атайсал программасы белән бездә шушы тарихи зданиялар күпне төзекләндердек. Шуннан шушы Атайсал программасы белән храм төзелде. Шуннан менә бу программа ППМИ дигән программа, урындагы башлангычларны хуплау программасы, ул 2016 елдан бирле бара. Без аңарда һәр елны да катнаштык, 6 ел без җиңеп чыктык. Без ни өчен җиңәбез? Чөнки халык безнең эшне күрә, халык үзенең теләген белдерә. Шуннан шушы теләкнең эшләнгәнен күргәч, алар 2нче елны да катнашасы килә. Бу программаларда катнашып була, әгәр дә чыннан да спонсор булса, безнең спонсорларыбыз әйбәт. Менә гомумән урындагы башлангычларда хуплау программа үзенчәлеге нимәлә? Беренчедән халык үзе теләк белдерергә тиеш һәм үзе күпмедер өлеш аксалата индерергә тиеш. Нимәләр үзгәрде бу программаларның? Нимәләр эшләнде? Бу программа буенча без башладыганы башыннан ук Пионерский авылында аның спонсоры булды. Шуннан да авыл хуҗалыгы җитәкчесе Иванов Иван Прокофьевич булды. Анда балалар площадкасы төзедек. Аннан клубның тәрәзәләрен рәтләдек. Аның кырыйларын төзекләндердек. Аннан тагы бәләкәй генә Яңа Ярмәкәй авылында су керттек шушы программа белән. Шуннан соң тагы менә мобильный пожарный комплекс шушыларны алдык. Шуннан соң менә 2 ел рәткә урамнарга иң кирәкле, кешегә кирәкле урамнарга ут кертәбез. Ул утларны күргәч, кешеләр чыннан да тагы ныклап та шушы программага ышанып, бина җыелыш җыйганда аларның инде катнашасы килә шу программада. Ягъни бер тапкыр катнашып еңделәр һәм файдаһын күрделәр. Дәртләнеп тә киттеләр. Булар бөтәһеле эшләнгән эшләр бер генә авылдамы, әллә башка авылларда катнашамы? Дүртесе дә бина Яңа Ярмәкәй авылында су, Пионерский авылында культ мәдәният йортын рәтләү, шуннан детский площадка, Спартак авылында мәктәп,
мәктәпкә тәрәзәләр кую, шуннан бөтен авыл эчендә шушы ут сүндерә торган комплексны алу, шуннан менә быелгы инде былтыргы программа теге урамда ут кертү бигрәк тә нык кешегә булды, күңелле булды. Быел да катнашабыз. Быел инде музыкаль, кыйбат хакка музыкаль әйберләр мәдәният йортына алырга дибез. Ягъни тәүдә мәдәният усаган тәртипкә килтергәнегез, ремонт эшләгәнегез, хәзер инде музыкаль яктан бирә өстәр алырга янагыз. Ну, тагайтам шушы ниләр безнең менә җитәкчеләр безгә ярдәм итә. Шуннан менә шушы программа буенча, тагы федераль программа буенча парк төзергә дибез, сметасын эшләтеп киләбез Спартак авылында. Бу эштәнең барыһы мөмкин, әгәр дә халыкның эш урыны булһа һәм улар үзләренең киләсәген ошо авыл белән бәйләһә. Әйе, кешенең менә шушы ниндирәк юсыкта эшләй ул хуҗалык предприятие, нимә итештерәһез? Буларда чәчү белән. Димәк, җирләр буш ятмый. Юк, җирләр буш ятмый. Алар икесе дә ике хозяйствода безнең алдынгы республикада алдынгы хозяйстволар, берсе Спартак Агро, берсе Пионерский. Җирләр тик ятмый, яңа техникалар, халык күп акча ала, эшли торган урыннары әйбәт эшләп куйдылар, матурда эшкә килә торган урыннары матур, атлар тоталар, шушындай. Моны һез әйттегез, тапшырудың башында комплекслы үсеш программасы буенча фатирлар төзелде дип. Улар мөгаен дә яшь белгечләргә бирәләр. Кайтамы яшьләр һезгә? Яшьләр менә шушы каламы дөресрәге? Шушы хуҗалык булгачтын, яшьләр шушы хуҗалык белән бергә килделәр. Алар өчен шушы хуҗалык, шушы квартираларны, йортларны төзеде. Алар балалары белән килделәр. Бер-икесе икенче областьдан килделәр. Икенче төбәктән килделәр. Алар балалары мәктәптә укый, күп балалы семьяда килде. Кала инде бездә буш йортлар юк. Безгә читтән киләләр һәм шушында килеп, бакчасын үстереп, малын тотып яшиләр. Әйткәндә, авыл хуҗалыгы предприятие шул тиклем көчле һәм зур икән, авылда эшкуарлык алып бару мөмкинлеге бармы? Бармы унда юнселләр һездә? Фермерларыбыз бар, но кеше, халыклар менә шушы кеше янына, менә шушы хуҗалыкка киләләр, чөнки акчасы да күп, техникалар да, яңа техникалар, и халыкка внимание да бар инде. Халык ярата шушы нигә килергә. Тагы һезнең авылларның үзенчәлеге нимәле? Авыл халкын медицина ярдәме белән тәэмин итү ничек оештырылган? Бездә үзебезнең участковый врачыбыз бар, безнең үзебезнең участковый больницабыз бар. Шуннан Пионерский авылында медпунктыбыз бар. Медпунктка килде икенче төбәктән фельдшер семьясы белән бергә. Нидә участковый бездә больницабызда врачыбыз бар, ике фельдшерыбыз бар. Аларга квартиралар бирдек. Бездә күп этажлы йортлар бар. Шушылардан алар теләгәнчә әйбәт квартиралар бирдек. Хәзер Башкортстан авылдары махсус хәрби операцияларга хезмәт иткән яугирларга ярдәм оештыра. Буна ошо яһәттән һездә ничек оештырылган маскировка селтәрдәре үрү яки башка ярдәм менән халык оешканмы? Безнең егетләребез хәрби операциядә Украинада әниләре белән һәрберсе белән дә ярдәм итәргә тырышабыз. Шушы ниләрне ярдәм гуманитарный помощьларны ниләр әйберләр, тукмачлар җыеп, алар сораган, алар белән связьдә торып, печкалар шушы ниләр белән ярдәм итеп, кайткач алар белән очрашып, әниләре нәрсә сорый, әниләреннән инде ярдәм кирәк. Менә шушындай ниләрне эшләрне алып барабыз. Халык шул хәтле нык ихтирамны шушы балалары, шушы операциядә булган семьяларга. Нинди ярдәм һорый улар һезгә ешрак? Нинди ярдәм? Кем мал тота, малларына ярдәм итәргә тырышабыз. Кем утын сорый, утын кайтарырга тырышабыз. Буларның барсында да шушы ниләргә ярдәмгә без һаман шушы хуҗалыкка мөрәҗәгать итәбез. И шушы хуҗалыгыбыз да безгә аларга ярдәм итә.
Шулай итеп, Флүзә Хәбибовна, бына тәүдә тапшырылуның башында Рәсәй авылдары 2036 елга бөтәсәк дигән эксперт фикере менән башлап алып киткәйнек. Килешәгезме был фикер менән? Ни өчен авылларда һаклау һәм үстерү кирәк? Бу фикер белән килешмибез. Авылларда шул хәдәрле авылларга менә әлеге вакытта, әлеге елларда шундый программалар барында, шундый игътибар барында, и шушындай хуҗалыклар барында авыллар бетми, чөнки авылда асфальт юллар, утлар эшләнелгән, газ кертелгән, мәктәпләр бар. Безнең менә бу программа ППМИда без генә түгел, Торказа авылы да катнаша. Аларда да бик зур эшләр эшләнелә. Мәчетләр төзиләр, утлар, зиратлар ихаталыйлар. Шуңа без бер-беребез белән бергә сөйләшеп эшлибез шушы авыллар белән. Рәхмәт. Артабанда уңышлар теләйбез сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Рәсәйнең аткаланган урындагы үзидарә хезмәткәре Флүзә Гафурова менән авылларның язмышы турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.